Хайырлы көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да күтәренке кәеф теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Татар кызы нинди булырга тиеш? Миңа калса, бүгенге тапшыруыбызның кунаклары төсле гүзәл, мөләем булырга тиеш. Ә бездә бүген кунакта республика күләм Татар кызы 2001 бәйгесенең җиңүчесе Айгөл Кыддусова һәм Казан гүзәле Илүзә Мәгъсумова. Исәнмесез? Исәнмесез кызлар, ничек хәлләрегез? Яхшы. Ибет Аллага шөкер. Сез бит инде берничә көн элек кенә республика күләм Татар кызы 2001 бәйгесендә катнаштыгыз һәм җиңү яуладыгыз. Әлеге бәйгедән туган хис-кичерешләрегез белән безнең белән дә уртаклашып китегез әле. Кайсыгыз? Бу инде бик дулкынландыргыч булды безнең өчен. Көтелмәгән шатлык. Көтелмәгән шатлык булгач инде ул тагын ничектер икеләтә бәхет үзең өчен. Һәм хәзер дә инде менә әле генә аңлый башладык. Шуннан да без җиңүче икәнебезне мин бүген генә менә аңлый башладым. Әлбәттә, сәхнәдә торганда безнең исемне әйткәндә, әлбәттә, ул хис-кичерешләрне әйтеп бетергесез. Нинди хисләр эштә шуның кадәр дулкынландыргыч. Дөрестән дә ул вакытларны сәхнәдә вакытта син бер нәрсә дә аңламыйсың. Ул әле менә шушы 1-2-3 көннән соң гына килеп җитә, син дөрестән дә җиңүче. Үзем шәхсән Казан гүзәле исеменә лаек икәнемне әле күптән түгел генә аңлый башладым диярлек. Шул. Кызлар, Татар кызы бит инде ул сәләт, матурлык һәм мирасыбызны барлау бәйгесе. Һәм белгәнемчә, әлеге бәйгедә барсы Татарстанның 200 туташы катнашкан, һәм шулар арасыннан нибары 12 кыз гына финалга кадәр үтте. Ничек уйлыйсыз, ни өчен нәкъ менә сез җиңүчеләр рәтендә? Бу сорау бик авыр сорау. Без үзебездәге бу сорауга уйланабыз, бит Илүзә. Белмим. Мөгаен ул үзе акыллы даган, тыйнаклык даган, ул синең тәртибеңә дә карый. Шул вакытта үзеңнең тарихыңны, милләтеңне, татар телеңне саф белергә тиешсең. Барлык менә һәрберсенә карап, шушы сойланганбыздыр инде, шушы җиңүгә лаек булганбыздыр дип уйлыйм. Сез? Иң мөһим шарт дип минем уйлавымча ул ихласлык. Ихлас булырга тиеш татар кызы. Әлеге бәйгедә катнашырга нәрсә этәргеч бирде сезгә? Миңа шәхсән минем кичкенәдән, мин бит инде кичкенәдән бию белән шөгыльләнгән идем. Минем үземнең укытучым бар иде. Һәм сөйләп китәм кичкенә генә бер вакыйга түгел инде, бер хәлне. Мин социаль челтәргә бер фото куйгач, миңа шул укытучым язды, Алия Ринатовна. Ул язды: "Синең шушы чибәрлегеңгә өстәп бераз гына кыюлык булса да, буйлса, син таулар җимерерлек кеше" дип язган иде. Мин бу татар кызы бәйгесенә күптәннән катнашасым килеп йөри, һәм нәкъ менә Алия Ринатовнаның сүзләре миңа этәргеч булды. Минем хәтта ул вакытны күзләремә яшьләр килде, һәм мин нигәле мин куркып, үземә ышанмыйча катнашып карамаска дип уйладым һәм шундый карар кылдым. Менә бит ниндидер сүзләр әйтеп, сезне илһамландырганнар. Сезнең очракта Айгөл? Мин инде кичкенәдән хыялланым чит илгә китеп яшәргә. Ләкин инде миңа шушы мөмкинчелеккә мин тап булгач, мин 6 айга практикага Алман иленә киткәнем. Минем гомумән фикерләрем үзгәреп кайтты. Ул 6 айны мин ничек үткәрергә белмәдем. Мин барлык илләрдә сәяхәт кылдым. Бу минем өчен кызыклы, ләкин сагыну хиссе инде ул сүнмәде, арта барды. Һәм соңгы айларны мин көтеп алып, шушы Татарстаныма кайткач инде Казанны шул катлык сагынган идем. Казанны һәрбер урамын менә айкап чыктым, менә җыяүләп әйләнеп чыктым Казанны. Авылыма кайтып барлык буыннарны үзебезнең әйләнеп чыктым. Гомумән аңладым, менә шушы Татарстаныма, мин татар телемә, татар мөхитенә хас кеше икәнлегемне. Һәм мин татар кызы конкурсы турында, бәйгесе турында мин ялгыш кына белдем. Мин турында гомумән белмим. Үземнең дус кызым катнашкан иде алдан. Шуннан белеп, аңа яздым, мин әйтәм, нинди бәйге соң бу дип кызыксынып сораулар бирә башладым аңа.
Һәм инде ул миңа ник син дә катнашып карады инде. Шул фикер белән мин инде язылдым шушы бәйгегә. Һәм катнашуыма бер дә үкенмим. Гомумән шул Алман иленнән кайтканнан соң мин үземне тойдым, бәхетле иттереп хис итеп тойдым, мидем татарлыгымны, мидем ничек тә күрсәтергә кирәк, шу татар кызы бәйгесендә катнашырга кирәк, мидем үземә татар тарихын ныгытырга, татар мөхитендә кайнысым килде һәм мин татар кызында катнаштым. Аллаға шөкер. Аллаға шөкер. Җырдагыча иркен, рәхәт, үз илемдә. Әйе. Кызлар, үзегез турында якыннанрак сөйләп китсәгез иде, сез кайсы яклардан, кайларда белем алдыгыз, яисә инде эшлисезме сез? Мин үзем тумышым белән Әтнә районыннан, ләкин 4 ел инде Казанда яшим һәм укыйм. Казан дәүләт медицина университетының 4-нче курсында белем алам. Теш врачлыгына укыйм. Шулай ук буш укудан тыш буш вакытта мин бию белән шөгыльләнәм һәм шәхсән клиникада теш табибының ярдәмчесе, ассистенты булып та эшлим. Менә бит нинди матур һөнәр. Сез әйтеп. Мин Шолдыш шәһәрендә тудым. Ләкин инде әтием Саба районыннан булгач, Казан Шибигәне авылыннан без шунда күченеп кайттык. 6 яшемдә, 6 яшь булганда. Һәм Саба районында яшәдек инде. Хәзердә минем әтиемнәрем Саба районында яшәп яталар. Үзем мин хәзергесе көндә юрист булып эшлим. Укып бетердем. Менә дипломны бирделәр әле күптән түгел. Шул. Аңлашылды. Сез икегез дә ике төрле, икегез дә бик үзенчәлекле. Кызлар, менә бәйге үтеп китте бит инде. Сез үзегездә бәйгедән соң берәр нинди үзгәрешләр сиздегезме? Нинди яңалыклар алдыгыз бәйгедән, нәрсәләргә өйрәндегез? Без бит инде 2 атна ателдә яшәдек. Һәр бер көнебез безнең Казанда, Татарстан ателендә. Һәр көнебез безнең язылган иде. Менә сәгатьләп нәрсә эшләргә тиешбез. Безнең менә 9-да бию, 12-дә ашау. Мәсәлән, сәгать 1-дә безнең сәнгатьле сөйләм курслары. Һәм минем шу кызу темпка ияләшү, ул минем өчен инде бер зур яңалык иде. Һәм мин үземә алдым шушы конкурстан. Һәр бер көнемне язып, планлаштырып, һәр бер минутымның кадерен белеп яшәргә. Син эшкә барасың, кайтасың, шул бит инде өеңдәге эшләрне эшлисең дә булды. Монда синең күпме вакытың барлыгын син күрәсең. Әле мин биюдән соң мин эштән соң биюгә языла алам. Минем шул фикерем туды. Мин биюгә язылырга кирәк, мин һаман теге үземнең өстендә эшләргә, үземне үстерергә дигән уйлар миндә арта башлады. Димәк, менә вакытны ничек файдалы итеп үткәрергә мөмкин булуын да аңлагансыз. Әйе. Сез, Илүзә? Миңа үземә шәхсән бер ачыш шикелле шундый әйбер булды. Мин кичкенәдән тарих белән бик кызыксынмый идем. Мәктәптә укыганда да миңа никтер бик кызыксыну уятмый иде тарих. Һәм без бит инде бу бәйге барышында 12 көн эчендә бик күп татар хатын-кызлары тарихында өйрәндек, Татарстаныбызның тарихында. Шулай ук без шәҗәрә дә өйрәндек. Һәм мин шуның кадәр кызыксынып мавыгып киттем бу эш белән. Мин менә алдагы көннәрдә Дәвам итәсез киләме? Дәвам итәсез килә. Үземә максат итеп куйдым, тагын да тирәнрәк шул тарихны өйрәнергә, тирәнрәк башым белән шунда чумырга. Бу минем өчен бик зур ачылыш иде, чөнки шул әйткәнемчә кичкенәдән кызыксынмагач, мин инде уйлаган идем, алдагы көннәремдә дә мин кызыксынмамын дип, ләкин татар кызы бәйгесе шуңа этәргеч булды. Менә бит. Кызлар, тагын шундый сорау биреп китәсем килә. Гаиләләрегездә нинди гореф-гадәтләр бар? Кайсылар саклана? Сезнең якларда әйтик, нинди милли бәйрәмнәр билгеләп үтелә, шулар турында да сөйләп китсәгез иде. Гореф-гадәт буенча инде ул безнең электән килгән Коръән ашу укыту. Һәр ел саен без Коръән ашу укытабыз. Аннан соң дин буенча инде күбрәк гореф-гадәтләр сакланган. Бу никах укытулар инде, балага исем куштыру 7 көн эчендә аның чәчен алу. Аннан соң милли бәйрәмнәргә килгәндә Сабантуй бәйрәме инде ул безнең милли бәйрәмебез, барлык туганнар кайтып, барыбыз бергә чыгып, болында шулай утырып, барлык уйнарда катнашып әле. Менә шундый милли бәйрәмнәр һәм гореф-гадәтләр бездә сакланып бара. Илүзә, каз өмәләре үткәреләме сезнең якта? Каз өмәләре үткәрелә, каз өмәләре дә. Һәм минем шундый бер үзенчәлекле йолага басым ясап әйтеп китәсем килә.
Безнең үзебезнең Әтнә районынан шундый бер үзенчәлекле йоласы бар, ул Әләшә дип атала. Олылар да, кешеләр дә җәй көне Калатау тау битендә урнашкан зыяратка килеп, изгеләр чишмәсеннән су алалар. Анда бик күп кеше җыела. Һәм изгеләр зыяратына кереп, кабергә дугалар укыйлар. Менә бу минем өчен бик үзенчәлекле, үзебезнең Әтнә районына гына хас бер йола. Һәм шулай ук минем карт әбием, бабамның әнисе, ул әле дә кыш көннәрендә мамык сава һәм кыек шәлләр бәйли. Һәм минемчә ул кыек шәлләрне кыш көне каргап чыгып, йомшартып, кабартып җибәргәч, әллә нинди кыйбатлы шәлләрдән дә ул кыйммәтрәк минемчә. Аңлашылды, менә бит ничек. Матур гариф гадәтләр. Кызлар хатын-кыз бит инде ул беренче чиратта уңган хуҗабикә, аш-су остасы. Сезнең бу яктан ничегрәк? Нинди татар халык ашларын аеруча да яратып әзерлисез? Шуны әйтеп китәсем килә, минем әтием бик камыр ризыклар ярата. Һәм әбиемнең әйткән сүзе дә бар иде, татар хатын-кызы атнага 4 тапкыр камыр ризыгы пешерергә тиеш дип. Ләкин әнием гел эштә булу сәбәпле атнага 4 тапкыр пешереп өлгермәсәк тә, мин авылга кайткач, атна ахырында яки изге җомга көннәрендә без бәлеш, өчпочмак, күзикмәк яки чәйгә гүбәдия, кош теле шикелле ризыклар әзерләргә тырышабыз. Ойгөл, сезгә шундый сорау биреп китәсем килә. Хатын-кызлар бит инде алар элек-электән кул эшләре белән шөгыльләнгәннәр, алар бер-берсенә кунакка ирешкәннәр, алар милли бизәкләр төшерелгән ашъяулыклар, кулъяулыклар чиккәннәр, шул ук вакытта теккәннәр дә, бәйләгәннәр дә. Сез нинди кул эшләре белән шөгыльләнәсез? Мин үзем чигү белән кичкенәдән шөгыльләнәм, мине дәвәним, өйрәткән чигергә хәтерлим әле. Беренче чигүем минем әле дә сакланып тора. Беренче чигелгән кулъяулыгым. Һәм инде әнием минем бәйләргә ярата. Бүтән кофталарны, бүтән шапкаларны бәйли ул безгә барысына бәйләп кидертә. Һәм менә хәзерге модада чыкты бит инде безнең шапкалар тегеп әйтеп барып кия торган. Аларны мин үзем бәйлим. Үземнең дусларыма да бүләк итәм, яңайлау ул минем әни өйрәткән, бәйләгән, әни өйрәтте миңа аны бәйләргә. Шул шапкалар бәйлим үзем. Шул. Гомумән аннары әнием тагын тегүче. Безнең тегү машинасы бар, әнидән калган инде үземнең. Шул әзрәк тегәргә өйрәнәм инде. Тегүләр белән шөгыльләнәм. Менә бит икегездән нинди уңган булган кызлар. Кызлар, менә икегез дә шундый матур киенгәнсез. Сез көндәлек тормышта да булай матур киенеп йөрисезме? Әйе, әлбәттә, минем өчен татар милли киемнәр хәзер безнең модага кереп бара ул. Һәм инде Instagramнардан мин гел алар артыннан карап кына барам. Менә бу Алсу Мусаверовалар безнең аның чигелгән сумкалары искиткеч. Мин алар белән таныштым Печән базарында. Менә шул әйттем бит инде Татарстанга кайткач, мин бит татарлыгым белән горурлана башладым теге. Һәм Печән базарына бардым беренче тапкыр. Анда мин бүтән менә милли киемнәр, кем нәрсә белән шөгыльләнә, шулар белән таныштым. Сахтиянның менә читекләре, алар искиткеч галәмәт. Аннан соң Айбулгари, аның сумкалары кожаный мозаика белән бик матур сумкалар теге. Мен соң менә бу әкият, менә бу алкалар безгә бүләк ителде, алар. Мин аларны бик яратып тагам, яратып киям. Менә минем сумкам бар, Алсу Мусаверовдан, аны инде күргән кеше һәммәсе шуны әйтеп карап китә, каян бу сумка дигән сораулар миңа бик күп бирелә. Мин дә һәрберсенә дә шул менә безнең татар милли сумкасы дип Алсу Мусаверовны тәкъдим итәм. Менә бит нинди матур күренеш, сездән карап башкалар да үрнәк алалар. Әйтик, Илүзә, сез кызларның чалбардан йөрүенә ничек карыйсыз? Бар бит инде ул дөньяның төрле вакытлары. Мәсәлән, сиңа шулай кулай икән, җайлы икән, әлбәттә, каядыр барганда, мәсәлән, бәрбер күлмәк киеп барып булмый бит, спортзалга барсак та, андый җирләргә әлбәттә чалбарлардан баруга мин тискәре карамыйм. Ләкин инде кеше арасына чыкканда, ниндидер матур
Бигрәк тә театрларга йөргәндә. спектакльләргә барганда, концертларга барганда, әлбәттә, татар кызлары күлмәк киергә тиеш дип саныйм. Кызлар, сез бит инде бик күп экскурсияларда йөрдегез шәһәребез буйлап. Казаныбызның нинди урыннары сезнең күңелегезгә аеруча да якын? Татар бистәсе урамы инде безгә барыбызга билгеле. Андагы электән калган өйләр, аны бит инде күтәргәннәр. Ул өйләр бит инде булмаган. Дөресрәк әйткәндә, реставрировать иткәннәр русчалап әйтсәк инде. Яңартканнар дип әйтик инде. Менә шул урам миңа электән үк ошый. Мин анда эшләргә дә туры килде миңа ул урамда, көн саен шул урам буйлап йөрүләре, ул инде татарлык белән тагында татарлык белән якынаю. Татар туган менә шул урам миңа бик истә калды. Илүзә, сезгә? Ә миңа истә калды Шәриф Камал йортына без сәяхәткә барган идек. Миңа ул йорттагы ул җиһазлар, ул фортепианоларны гына алсак та, ул сырланып эшләнгән агач өстәлләр, алар минем шуң кадәр күңелемә шундый матур җиһазлар булып истә калдылар. Шуңа бик искиткеч җиһазлар. Кызлар, тарихыбызга күз салсак, нинди татар хатын-кызлары сезнең өчен үрнәк булып тора? Бармы шундый сезне илһамландырган татар хатын-кыз образы? Татар хатын-кыз образы. Әлегеләр Минем өчен ул шәхсән минем өчен ул Фатиха Аитова. Чөнки ул безнең беренче кызлар өчен белем бирү дөньяви мәктәбе ачкан хатын-кыз. Һәм шунсын әйтеп үтәс килә, ул үз акчасына, үз тырышлыгы белән аны ачкан. Һәм мин моны бик лаеклы дәрәҗәдә бик хатын-кыз дип саныйм. Ул минем өчен үрнәк. Кызлар, быел бит инде Татарстан Республикасында телләр һәм халыклар бердәмлеге елы. Ничек уйлыйсыз, татар теленең киләчәге нинди булыр икән? Татар теленең киләчәге безнең әлбәттә үзебездән тора. Без инде иң беренче очракта татар телендә сөйләшергә тиешбез. Үзебез гаилә коргач та балаларыбызга татар телендә сөйләшеп, татар телендә аралашырга тиешбез. Һәм инде татар мөхитенә мәхәббәт уятырга тиешбез. Шул очракта гына безнең татар телебез, татар милләтебез сүнмәячәк, киресенчә үсәчәк, балкыячак, Алла бирсә. Алла бирсә. Илүзә, хәзерге җәмгыятьтә татар кызының роле нинди? Һәм булачак үзеңнең гаиләңне син ничек итеп күз алдыңа китерәсең? Чыннан да татар кызының иң төп роле ул минемчә лаеклы дәрәҗәдә гаилә кору. Чөнки тәрбия, барлык нәрсә, тәрбия, белем бирү, тиешенчә ата-бабаларыбыздан килгән гореф-гадәтләрне саклап калу, ул барысы да гаиләдән башлана дип саныйм мин. Һәм шуңа да мин үз чиратымда үземнең кичкенә генә дөньямны дисәм дә була инде. Әйтәләр бит, гаилә ул кичкенә генә бер дөнья дип. Алла бирсә тудыргач, мин әлбәттә омтылачакмын шул гореф-гадәтләрне үземнең балаларыма җиткерергә, аларга сеңдерергә һәм алар безнең үзебезнең милләтебез белән горурланып яшәрлек итеп барсын аларга аңлатырга. Шулай була күрсендә. Кызлар, тапшыруыбызны йомгаклап, шундый сорау бирәсем килә. Чын татар кызы нинди булырга тиеш? Чын татар кызы ул безнең, әйтеп киткәнемчә, татар телен белә белергә тиеш. Акыллы, тыйнак, шул вакытта ул сабыр, шул вакытта инде бер тамчы горурлык та булырга тиеш анда. Аннан соң инде үзебезнең милләтебезне яратырга тиеш иң беренче очракта. Замана белән бер аяктан барырга тиеш. Замана белән, әлбәттә, замана белән бергәләп алга барырга тиеш. Берәттә. Кызлар, белүемчә инде сезне алда яңа бәйге көтә. Без сезгә әлеге бәйгедә әлбәттә инде уңышлар гына телибез. Һәм сезгә бик зур рәхмәт бүгенге көнне безнең белән үткәргәнегез өчен, студиябызны нурландырганыгыз өчен сезгә әйткәнемчә инде бик зур уңышлар. Рәхмәт бик зур. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы булды. Барыгызга да уңышлар теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә очрашырга язсын.